Assalamu alaikum, hürmetli millettaşlarım. İsənmisiz, hürmetli dostlarım, icadtaşlarım, hürmetli din kardeşlerim. Şuшы матур залга бары тик үзем генә җырлый торган җырларны тыңлар өчен сезне чакырдым. Ә бүген җырымны әнкәйләргә багышлыйм. Үземнең әниемә һәм миллионнарның әнкәйләренә багышлыйм. Әнкәй бәгърем. Бу җырның авторы композитор Илгиз Мәҗитов. Аның канатлы җырлары әле безгә тагын да күп яшәү кеше бирсен дигән теләк белән шушы җырын сезгә бүләк итәм. Әнкәй бәгърем.